Хәерле көн, хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Мин бүген сезне үзем белмәгән бер эшкә өйрәтәм. Менә шушындый 6-7 э, килограммны э, кызыл балык. Шул балыктан ясыйбыз бүген үзебез белгәнчә яңа рецепт белән балык э, тозлыйбыз. Иң беренче эшне нәрсәдән башлыйбыз? Иң беренче бисмилла. Бисмиллаһир рахманир рахим. Хөрмәтле дуслар, балык бер вакытта да артык тозны алмый. Менә менә хәзер монда борыч, тәмләткечләр кушылган э, тоз белән эшлим һәм аның иң матур э, җире э, шуннан башлана. Менә шушы балыкны аласың да Менә иттереп юан ягына нәзек ягын куясың. Менә шундый, шушындый формага килә ул. Менә шундый формага килә. Шулай иттереп, бисмилла иттереп шушында саласың. Менә тагын бер тапкыр карагыз. Юан ягына Нәзек ягын саласың да, ул шушындый формага килә балык. Менә карасагыз, күренеп тора. Бик бер силәбесен кыстап, матур иттереп салып барырга кирәк. Берничә борыч. Шуның белән э, балык тозланды. Аны иң э, мөһим, иң әһәмиятле моменты менә шушы. Балыкны э, никадәр авыррак итеп бастырасың, ничаклы ныграк пресс була, шул чакы тәмле һәм шул чаклы матур озаграк саклана балык. Менә бу әзрәк, әлбәттә. Моннан да бер 3-4 тапкыр авыррак булса, тагын да әйбәтрәк. Ну, бер 16 килограммны гер булса, тагын да әйбәтрәк.